Көньяктан көчеп килгән болгарлар безнең урта Иделдә яшәргә калдылар. Алар әкренләп үзләренең күчмәнлек тормышын, табигатен югалталар һәм әкренләп аларның авыллары, шәһәрләре барлыкка килә. Ягъни утырак тормышка күчәләр. Һәм шу 10нчы гасыр башларында инде ел язмаларда рус ел язмаларын әйтмим әле, иң башта шәрык гарәп тарихчылары дип географлары. Гарәп классик гарәп географиясе 10нчы гасырда чәчәк ата. Менә шуларда шәһәрләрнең исемнәре дә күренә башлый инде. Безнең Болгар шәһәрләренең исеме. Без әйткән булган идек, буга инде болгарлардан кызганычка каршы үзебез язган бер нәрсә сакланмаган, болгарлар тарафыннан язылган. Дөрес аларның булган тарихчылары, Болгар тарихы язучылар, әмма алар безнең көнгә тикле килеп җитмәгәннәр инде. Шуңа күрә болгарлар турында Бөркетнең үзе килде. Бөркет хан. Рус ел язмаларында телгә алына торган, шул гарәп, фарсы ел язмаларында телгә алына торган бик тә шундый фрагментарный язмалар белән генә шикләнергә туры килә. Һәм аның өстенә археология өстәлә инде. Менә бу иң беренче Болгар шәһәрләре турында яза Әл-Балхи дигән берәү. Аңа тикле кызык Ибн Рүсте, бәлки ишеткәнегез бардыр аны, Ибн Рүсте. Ул шәһәрләр турында язмый, әмма булай ди, шулай ук кызык. Ибн Рүсте үзенең әсәрен бетерә 913 елда, ягъни 10нчы гасырның башы 903-912 менә шул чама. Минем хәтердә шулай калган һәр хәлдә. Демәк, аның язганнары 9нчы гасырга да карый дигән сүз. 9нчы гасырның икенче яртысында. Болгарларның дигән авыллары бар. Инде шул вакытта. Ягъни мәсәлән, авыллар 10нчы гасырда, кайбер безнең әйткәндә инде безнең урыс тарихчылары, археологлар әйткәнчә 10нчы гасыр ахырында гына барлыкка килми. Ибн Рүсте инде 9нчы гасырда ук гасыр авыллар турында яза. Авылларда мәчетләре бар ди. Шаккатмалы. 922 елда рәсми рәвештә ислам динен кабул итә дип әйтәбез. Мәчетләр әле 9нчы гасырда барлыкка килгән авылларда бар. Һәм ул мәчетләр каршында әйтә аны начальный училище дип тәрҗемә итәләр инде. Дини мәктәпләр булган. Дини мәктәп без шулай күнеккән совет чорыннан башлап күз алдына китерәбез, аны ничек иттереп укыдык без мәдрәсәдә, шул формада гына инде. Алай түгел әлбәттә. Һәр мәдрәсәдә дөньяви фәннәрдә укытканнар. Бигрәк тә мәдрәсәгә, ирләр мәдрәсәсенә, анда хатын-кызлар инде муллалар, мулла абыстай янына йөргәннәр, аларга да укытканнар. Укый яза белгәннәр һәр хәлдә. Теге астрономия кирәк бит инде, болгарлар сәүдәгәр халык, әйме акча санарга да кирәк, математика формасында, биология, географиядан теге белем алганнар. Һәм башкалар. Ягъни шул вакыттан ук инде Болгар цивилизациясына нигез салынган 9нчы гасырда. 10нчы гасырда менә Әл-Балхи дигән гарәп язучысы, ул 920 елларда яза. 920 елларда яза. Болгарларның да ике шәһәре бар. Аларның берсе Болгар исемле. Болгария есть. Болгар – это название страны и города. Шулай тәрҗемә ителә ул. Название страны и города, в котором есть соборная мечеть. Вот. В этом городе около 10 тысяч человек. 10нчы гасыр башы. Чөнки Әл-Балхи 920 елларда яза. 10,000 кеше ди. Крупный город ди. Соборный мәчет бар ди. Болгарда. Недалеко от этого города есть еще один город ди.
Сувар. Сивар деп те тәрҗемә итәләр. Сувар. В этом городе тоже соборная мечеть и такое же число жителей. Менә шундый сүзләр яза ул. Шуннан да безнең Болгар шәһәре дә бар, әйме күз алдында, барыгыз да беләсез, Сувар шәһәре дә бар. Гомумән, бусы соңгырак чорга карый инде 13-нче гасыр башларында монда Юлиан дигән бер венгер сәяхәтчесе килә дә, миссионер инде ул. Ул әйтә, болгарлар Болгария страна городов дип әйтә. Страна городов ди. Шәһәрләр күп ди. Менә безнең археологик карта төзелде бит, без беләбез. Күпме истәлек барында 2000-нән артык инде хәзер. Шулар арасыннан 200 ләп ныгытылган шәһәр, ягъни городище, калганнары селище һәм, то есть ныгытылмаган поселениялар, селище һәм местнахождение, анда калатлар, тегесе бусы, могильниклар, 200 ләп ныгытылган шәһәр, ул күп. Шушы территория өчен ныгытылган шәһәр һәм аларның, менә мин бөтенсен карап чыгып, анда өйрәнеп, шундый фикергә килдем, якынча 40-50 чын шәһәр булган. 40-50 чын шәһәр булган. Алар арасында ана шул кайбер шәһәрләрнең исемнәре калган ел язмаларда. Ул нинди? Болгар шәһәре, әйме, аның исеме билгеле. Һәм кайда икәнен дә беләбез. Великий город, биләр дип түгел, Великий город на Черемшане диләр. Черемшанда Великий город берәү генә инде, ул биләр. Икәү булды. Сувар, Жүкәтау. Жүкәтау, ул Сувар Болгардан 70 километр ераклыкта, шул ук Спас районында. Кузнечиха авылынан 4 километр ераклыкта, шул хәзерге ориентир өчен дим. Жүкәтау ул Чистай. Чистайның элеваторы бар бит. Сез күргәнегез бармы? Элеватор нитеп тора. Ана шул элеватор шәһәрне җимергән. Күп өлешен җимергән. Крутая гора. Чистай янында бар шундый авыл. Крутая гора. Алар хәзер Чистай белән кушылды була инде. Вот менә 4 шәһәр булды, әйме. Аннан соң Кашан дигән шәһәр бар. Искә алына Кашан. Кашан ул Лаюш районында. Казаннан Сорочи горыга килгәндә, теге күпергә уң якта кала. Ул үзе күренми аның ныгытмалары. Әмма шул бер ярты километр барсаң, инде Кашанга килеп терәләсең. 83-1220-дә телгә алына. Рус язмаларында. Ашельне хәзерге вакытта Тәтиш районы, по-моему, Тәтиш, Багдашкина авыл янында бер шәһәрлек бар. Багдашкинское городище. Менә шунда булган аның урыны, ул шәһәр дип әйтәбез. Безнең бу предположение. Элегрәк аны башка җирдә дип уйлаганнар иде. Хәзер менә шунда диләр. Бераз казу эшләрдә үткәреп алдылар. Аннан соң нинди шәһәрләр бар әле? Кирмәнчек искә алына, дөрес Кирмәнчек ул Мамадыш районында. Урта Кирмән. Ул 1391-1300 шул Алтын Урда чорында искә алына. Без аны казый башладык, каздык, анда яхшы гына каздык без. Мин түгел, минем шәкертем Алабугада эшли торган педуниверситетта Альберт Нигамаев казыды, карыйбыз. Анда Алтын Урда вообще юк. Тырышсаң гына кайбер фрагментларын табырга була. Ул монголларга тикле булган шәһәр. Кирмәнчек, Кирмән шәһәре дип йөртелә инде ул. Аннан соң нинди әле Ибраһим шәһәре, Бряхимов, әйме. Бряхимовны зак еллар Алабуга белән тиңләштереп килделәр. Аннан соң Болгар Бряхимов дип аталмады микән монголларга кадәрге чорда дип уйладылар. Хәзер
Түбән Новгород түгел микән ул. Чөнки Түбән Новгород ул 1221 елда барлыкка килә руслар тарафыннан. Анда болгарлар булган. Болгар укреплениясе, болгар шәһәре анда булган. Ул Түбән Новгород кай җирендә? Кремль тирәсендә. Үзенең Кремль. Әйе. Шунда, менә шуңа күрә кайберәүләр ниләр Новгород, Түбән Новгородтан да археологлар Грибов бар, уларның белән артык шөгыльләнми, Гусева Татьяна, кемне оныттым, ул бик шундый маржа юк дип болгарлар юк анда дип килә инде. Әмма материаллар бар все-таки. Менә күптән түгел, буквально бүген чыкты командировкадан соң минем тагын бер шәкертем Зөфәр Шакиров анда булып кайтты һәм анда бар ди материаллар все-таки. Чөнки ул үзе казыды анда. Менә шундыйдыр. Теге Тубылгытау ишеткәнегез бар, әймә Тубылгытау ул ел язмаларда телгә алынмый, ниндидер матур исем, легендаларда да күргән юк. Кайсы районда ул Чистай да иде, Новошишминский районы. Тубылгытау дигән авыл барында. Ленина тирәсендә Тубылгытау менә шунда. Ләкин ул шәһәр булган микән, артык зур территориясе артык зур түгел, ниндидер бер крепость булгандыр инде шунда. Вот. Аннан соң шуның белән шул кебек менә Казан инде әйме, аннан соң Алабуга шулай ук телгә алына, Казан әле ул Яхамол дип, я башка төрле исемнәр белән телгә алына рус язмаларында. Әмма иң ниләр инде? Ягъни мәсәлән менә 40лап 50ләп шәһәрнең чын шәһәрнең бер 7-8 телгә алына. Аларның да кайберләренең урыны әле билгеле түгел. Кашанны да әле шунда булган микән урын дип әйтәбез. Чөнки анда кызлар алып барылды. Анда мин дә бераз карап йөргән Кашанның үзендә территориясе зур гына. Казыйсың, давлыклар юк. Казыйсың, давлыклар юк. Элек алтын көмешләр тапканнар. Анда күп урында культура катламы да юк. Шуңа күрә Каманың бу ягында түгел, Кашан Каманың теге ягында, Алексеевский ягында түгел микән. Эрек бит паром белән чыга идек дә, анда дальше урман, шул урман эчендә бер шәһәр бар, анда яхшына культура катламы, кайбер урыннарда 80 сантиметрга, 1 сантиметрга җитә. Шунда түгелмәде икән дип тә уйлыйлар. Күрәсез, әле исемнәре билгеле булса да шәһәрләрнең, аларны кайда икәнлеген, кайсы шәһәрлек белән тәңгәлләштерергә икән мәсьәләдә артык не юк. Бәхәсле күп нәрсәләр. Без беләбез инде Казанның, Алабуганың кайда икәнен, Болгарның, Биләрнең Сувар буенча шулай ук кайбер, мен әйтәм, үзегезне исемне тарихта калдыру өчен шулай исемне Измайлов шунда башка ердә булырга мөмкин, дип. Мен әйтәм, аны бит инде башта кем Шабетдин Мәрҗани игътибар итте, шул якта менә безнең авылның исеме Ханда татарский городок, элек аның исеме Шәмсуар дип йөртелгән, һәр хәлдә халык белгән, Шәмсуар дип йөртелгән. Вот. Аннан соң шу Мәрҗаниның бу әйткән сүзләренә игътибар итә кем Ахмәров, археолог, беренче татар археологы, кстати. Һәм ул барып тикшерә, чыннан да шунда микән ул Кузнечиха шул тирәне тикшереп йөри, батюшки, зур шәһәр. Әлбәттә, Сувар. Аны башка җирдән эзләргә дә кирәк түгел. Мәйданы 90 гектар, әле күбрәк тә, аны пригородлары да бар, аның белән күбрәк тә әле. Менә шушындый. Һәм алар арасыннан менә мин бүген Биләр белән Болгарга тукталам, сөйли башладым. Әйме аларның беренче тапкыр Биләрнең түгел инде, Болгар белән Суварның. Суварны бераз читтәрәк калдырып торабыз әле. Чөнки бик начар тикшерелгән. Анда мин казыдым, әмма җүнәп казырга ирек бирмәделәр. Биләрдән бераз читкә китеп инде үзем уйлап инде Биләр белән генә булмый бит, Биләрне яхшы итеп күз алдына китерү өчен башка шәһәрләрендә белергә кирәк, казырга кирәк, чагыштырырга кирәк дип Суварга киткән идем. Анда 1-2 ел казыдым, аннан соң килеп һәм Жүкетауга параллельно
бір ай Казим Жөкетауда, бір ай Казим Суларда келіп шықты Қазанға батып кіріп баттым 10 ел бойына, 11 ел бойына. Тегілер қазылмышы қалды шылай тұрып. Правда, Жөкетауның қазиларында менің тағым бір шәкіртім бар, ол Жөкетауына қалдырдым мен, китап шығардым аның түрінде. Мына қазір Болгар һәм билер турында. Шул тикле кызык проблемалар, әйме, әле 1833-ме, 34-нче елдамы Григорьев дигән бер высоковед, нумизмат та ул, тарихчы да әйткән иде, болгарларның беренче башкаласы бу Болгарда микән, ай-һай, шигем бар формасында язып чыккан иде ул. Вот. Билердә булырга мөмкин дип. Билердә. Вот. Һәм ул күбрәк тел материалларына таянган иде. Болгар, билер, ул бер үк сүз төрлечә язылган гына формасында. Шулай гына әйтеп әйтте ул. Бу энциклопедия теге Брагауза тагын кем әле? Ефрон и Брагауза. Менә шул энциклопедияда ул шулай дип язган иде. Теге айрым мәкалә түгел инде, үзенең фикерен дәлилләмәгән иде. Аннан соң инде менә 1877 елда Шпилевский дигән бер юрист, доктор юридических наук, Казан университеты профессоры үзенең зур гына китабын чыгарды һәм анда инде ул әйтә, менә ди, Әл-Балхи Болгар турында язды 10-нчы гасырда, әйме зур шәһәр дип 10 мең кешелек халкы булган аның формасында. Әбиләрне беренче тапкыр телгә алалар бар тик 1164 елда Андрей Боголюбский отрядлары килеп һөҗүм ясыйлар Болгарга, биләргә дә инде. Шунда телгә алына ул Великий город на Черемшане дигән. Сразу Великий город, Болгар турында алай ук Великий город дип Болгарны бер генә тапкыр язалар. И то Алтын Урда чорына карый ул. Без инде барбар шул бер сүзгә нитеп, бер тапкыр гына телгә алынган, һәм Великий город, Великий Болгар, Великий Болгар дип йөрткән булабыз. Великий инде ул үзенә карата, әмма Алтын Урда чоры өчен. Вот. Һәм шушы Шпилевскийдан кирип китте инде, әйме, менә бу монголларга тикле болгарларның скорейше ике башкаласы булган. Ике башкаласы булган. Беренчесе аның иң беренче башкала Болгар. Аннан соң, поскольку Великий город, иптәшләр, һәм аңа тикле әле игътибар итәләр, Рычков буламында 1760 елларда, 69-да, ул биләрнең уртасында күрә 18-нче гасырда мәчет урыны, аның манарасы әле күтәрелеп тора, зур мәчет, ягъни зур шәһәр булган, чыннан да великий булгандыр, башкала чыннан да Болгарга биләргә күчкәндер формасында әйтә ул. Һәм бу инде аксиома формасында соңгы елларга тикле, менә без казый башладык биләрдә 1967 елда, 68-дә, 69-да, 70-дә, менә әкренләп материал җыела башлагач, Альфред Хасанович, юк иптәшләр, яңадан менә шу проблеманы күтәрә ул. Вопрос о столице, о первой столице домонгольской Волжской Болгарии. Вот. Шпилевскийга шамаучылар була. Шул вакытта ук әле, мәсәлән, Смолин дигән бер археолог, тоже бик яхшы археолог, ул просто яза, сезгә домонгольский чорны өйрәнәсегез килсә, Болгарга бармагыз да ди. Анда вообще юк домонгольский табылдыклар ди. Ушыннан да шулай. Күреп торса, карап торсаң бит анда бөтен Алтын Урда шәһәре ниләр инде, архитектура, әйме казысаң да бик аз чыганды домонгольский. Шуңа күрә әйтә инде ул шулай дип әйткән. Сез ди биләргә барыгыз аның өчен ди. Аннан соң әйткән идем инде Спицын дигән берәү, әйме шушы мәсьәләне хәл итү өчен Болгарга да кирип тормыйчы, Болгар башкала түгел, башка җирдән эзли башлый, башкаланы биләргә барып җитми, Ульяновский областька чыга ул 1800 елларда, 90-нчы елларда инде Шпилевскийдан соң. Аннан соң әйткән идем инде, ислам дине
кабул ителә Болгарда түгел, ә Биләрдә. Биләр ул вакытта Болгар дип йөртелгән. Худяков белән Пономарев. Һәм 1915 елда казу эшләре башлап җибәрәләр. Ашыгырга кирәк, чөнки 922 елда, ягъни 1922 елда ислам динен кабул иткәнгә 1000 ел була. Ә ислам динен Биләрдә кабул иткәннәр, шуңа хотя бы берәр нәрсә казып чыгарырга кирәк формасында казу эшләре башлап җибәрәләр, әмма ләкин күрәсез, бик сугыш, аннан соң революция, гражданнар сугышы казылмыйча кала. Шулай итеп, һәм 1927 елда бераз казып, 28 елда бераз казып ала Башкиров. Ул бик кичкенә мәкаләсе чыга, аның практически казымый дигән сүз инде ул. Аның табылдыклары да сакланмаган. 1967 елдан казый башлыйбыз. Менә безнең күз алдында инде Биләр, шын Биләрнең үзе килеп басты формасында. Һәм Альфред Хасанович, естественно, чагыштыра башлады Болгар белән Биләрне, Болгар белән Биләрне. Һәм кызып китте бәхәс. Кайсысы моның башкала дип. Беренче мәкалә нинеке булды. Алексей Петрович Смирнов, ул 1938 елдан башлап 74-кә тикле практически узак еллар эшләгән кеше, бик авторитетлы Мәскәү археологы. Мин 4-нче курста укганда Советская археология журналын ала башладым инде, описывать итә башладым. Беренче номер 72 елда Карим Смирновның иң беренче мәкалә Смирновныкы. Без бит инде күнеккән студентлар Альфред Хасанович нәрсә әйтә, шуңа ышанырга мин бөтенләй расстроился. Мен кара, мин әйтәм, һәм теге әле бит нәрсә что к чему белеп бетермисең, әйме теге шигемдә калды. Мин әйтәм, Альфред Хасанович дөрес микән, бу бит бик зур кеше инде, шушылай дип яза дип. Аннан соң әкренәп үзем өйрәнә башладым инде, монда күчтем эшкә. Һәм икенче тапкыр ни булды? Дискуссия булды. Анда Альфред Хасанович эшне миңа тапшырды инде. Мине балалар беләләр, бөтен кешене теге үгезгә кызылны күрсәткән кебек дип тынычлык бирмим, давай син үзең дип. Анда тагын бер тапкыр булды. Һәм мин үземнең аргументларны китердем. Нинди аргументлар? Мин игътибар итәм язма документларга да, әйме, һәм археологиягә да инде. Археологиядә. Менә карыйк әле. Все-таки мин буларны соңыннан күрсәтермен, әйме, ниндидер бер практик занятиеда менә бу нәрсәләрне. Аларның һәрберсе турында бераз сөйләргә кирәк, чөнки без менә шушы 27-нче ачсаң, менә бу Болгар шәһәре. Ның планы инде. Болгар шәһәренең планы. Ручка бирсәң. Аның менә бу валлар, укреплениялар 14-нче гасырга. 14-нче гасырның 2нче артысы. Алтын Урда тарала башлаган чорда шуны ныгытып куялар. Бу Самалый городок. Менә бусы сетка. Домонгольский Болгар. Ягъни безнең оппонентлар әйтүенчә инде Болгар башкала булган заманда шушы территорияны биләп торган ул. Менә бу җирләр әлемдә не застроенный, не заселенный булган. Вот. Тагын шуны әйтим, бик авыр Болгар белән чагыштыру, чөнки монголларга кадәрге катлам бик начар сакланган. Начар сакланган һәм культура катламы бик аз, тонкий. 20-25 сантиметр күп урында ул бөтенләй юк, или җимерелеп беткән, или бөтенләй булмаган формада. Аннан соң менә бик күп материаллар басылып чыкты инде. 6 том 87 елда, 1 елда чыккан инде. Город Болгар, история культуры, город Болгар, архитектура, город Болгар, ремесло, шундай китаплар чыкты бит. Без башта ук әйттек, Альфред Хасанович белән миндә бар иде, миндә ул вакытта. Давайте, раз спор башланып китте,
Булгармы, биләрме, башкала, әйме. Сез безгә күрсәтегез Домонгольский Булгар. Нинди булган ул? Беренче том шуңа багышлансын. Bütün материалларны җыегыз, шушы көнгә тикле менә сез казыган материаллар, әйме. Вот. Андый том булмады. Чөнки материаллар җитәрлек түгел. Җитәрлек түгел. Без 67-дә казый башладык, әле 68-дә ул дөресрәге, әйме. Инде 79-да, то есть бер 10 елдан соң бастырып чыгардык нәрсәләр ачылган мәчет урыны, карвансарай урыны, дом феодала урыны һәм минем рядовое жилище. Рядовое жилище. То есть менә сезгә биләр күренеп тора. Әйме, нинди йортларда яшәгәннәр, нинди общественный сооружениялар булган. Ә монда юк андый нәрсә. Юк и все. Нишлисең? Ләкин алар, мин бит уйлап чыгармыйм, алар үзләре әйтә, менә шушы 10-нчы гасырда Болгар барлыкка килгән, бәлки 9-ның ахырындадыр. Скорее всего, 9-ның ахырында. Bütün шәһәрләр шул вакытта барлыкка килә якынча. Һәм нигә тикле? 12-нчы гасырга тикле, примерно. 12-нчы гасырга тикле аның зорлыгы мәйданы 9 гектар. 9 гектар җирдә утыра. 9 гектар. Һәм аның нинде кырында, то есть укрепленияларын тышында пригород. Пригородның мәйданы 3 гектар. Пригородында кушарга кирәктер инде барыбер, әйме 12 гектар пусть булсын. 12 гектар. Хәзер мин яңадан әйләнеп кайтам, менә бу Әл-Балхи сүзләренә. Большой город. Әйме соборный мечеть. Берсе дә юк. Большой икәнен дә күрмибез әле, монда 9-12 гектар. Һәм 10 мең кеше. 10 мең кеше ди. 10 мең кеше ул заман өчен иптәшләр бик зур. Хәзерге Булгарда 10 мең кеше түгел. Хәзерге Булгарда 10 мең кеше түгел. Аннан соң мин Альфред Хасанович тоже кайбер чакта биләр турында сөйләгәндә арттырып җибәргә ярата. Күпме кеше яшәгән? 150 мең кеше, 100 мең кеше. Мин хәзер төрле методикалар кулланып карыйм да 50 меңгә дә җитми. 30 мең. Ну, мин уйлыйм, 7-8 мең кеше. 10 мең кеше пусть булсын. 10 мең нидә язганча, әйме. Но һич тә 100 мең түгел. Ә монда уйлап карагыз, 9 гектар. 9 гектар жер. 1 гектар әйткәнчә 100-гә 100, әйме. 1 гектарда менә 100-гә 100. Мин сразу теге бакчадан минем 10 соты җирем бар. Ну анда тагын бер йорт утыртып куярга була әле. Пусть 5 соты булсын инде бер хуҗалыкка. 5 соты булсын. 1 гектарда ничә була йорт? 100 соты. 10 соты. Юк. 1 гектарда 10 йорт. 1 гектарга 10 йорт туры киләме? Юк, 5 сотыга 1 йорт. Әйе, 5 сотыга 1 йорт. 5 сотыга. Әйе. 20 йорт. Бәлки более калынрак застройка. Нирәк? Тыгызракмы? Тыгызрак булган. Әмма ләкин 5-тән дә тыгыз булса инде иптәшләр юк, монда пожарный безопасность дигән нәрсә бар. Әйе, ягъни хисаплап кара әле ничә? 5 соты. 100-ны 5-кә бүлгәч 20. 20 в общем. 20 бит, әйме. Ширек күл ул 2 гектар. Вот. Ширек күл хатлы. Юк, 1 гектарда 20 дом. 9 гектарда ничә? Санагыз. Әле бит без моны сплош застроенный дип карыйбыз менә шу площадьне. Әле аның бит булган мәйданы, урама, һөнәрчелек бистәләре һәм башкалар. Ягъни ул 9-12 гектар җир сплош застроен дип әйтергә түгел, әйме. Примерно менә шу 100%-ның 70% йортларга бирелә. Йортларга. Шулай итеп карасаң, анда минем исәпләүем буенча 1000-гә дә җитми халык. Әйе,
бик нык менә максимум 700 кешегә исәп белән шул чама килеп чыга инде. Бер йортта, бер хуҗалыкта бу шулай принято. Безнең ниде 5-6 кеше яши. Ул заманнар өчен 5 кеше даже. 5 кеше. Менә бөтен исәпләсәк, шулай килеп чыга 10 мең, урыс әйтмешә, не пахнет. Вот. 10 мең. Һәм нәрсә ни белән чагыштырыгыз? Биләр белән чагыштырыгыз. Биләрнең территориясе шул заманда ук, әмма без уйлыйбыз, ул махсус шулай төзелгәндер. Менә кайда биләр? Менә бу 32-не ачсагыз, анда биләр килеп чыгыр. Вот, бу самолеттан төшерелгән нәрсә. Менә күрсәткәнем, по-моему. Или сезгә түгелме? Кемгәдер? Юк, конечно. Вот. Менә мен сезгә сөйләдем генә, булай дип. Ичке шәһәр, әмма тышкы шәһәр, пригород. Укрепленный территория 620 гектар. Тышкы шәһәрдә менә изләр бар, кеше яшәгән 200 гектар, 800 гектар шамасы. 912 гектар һәм 800 гектар. Чагыштырып карагыз. Әмма кайсысы булырга мөмкин настоящий шәһәр? Әлеге безнең биләрдә аның ныгытылган ныгытмаларына игътибар итегез. Менә бу 2 кат белән. Монда җимерелгән ул 2 кат стеналар. Әмма бер катның озынлыгы 5 километр, икенчесе 5 километр 10 була. Бусы 3 кат стена белән ныгытылган. Аларның һәр берсенеке 10 километрдан артык, 30 километр. Монда булды 10, әмма 40 километр. Минеке ул бит яхшы баллар, моны юкка чыгарсаң, алсаң, мен хәзер күрсәтәм. Моны ал син, хәзер без күрдек, биләрнең нинди икәнен. Вот. Менә Болгарның ныгытмалары. Шукыр. Менә кичкә шукыр. Бер белгечне чакырган идек без, Антон Николаевич Кирпичников, Петербургчны чакырган идек без, Антон Николаевич Кирпичников, Петербургтан. Бу нинди ныгытма булсын ди? Бу ныгытма түгел. Ат йөгереп килсә, сикереп чыга торган нәрсә, стенасы пока күренми. Аның менә шушы ныгытмалар, ныгытма диләр. Бу укрепление раннего Беляра, Болгара, раннего Болгара. Алар сакламаган, өстә юк, вал юк. Вал юк. Моны бетереп биләрне күрсәтсәң, хәзер биләрне карыйбыз. Юк, моны түгел. Хәзер табам монда. Менә бусы 33 һәм 34. Менә биләр баллары. Әмма никадәр биек, әлемнең өстендә бит агач стена. Нидә рофта, шундый киң һәм тирән, моны тиз генә үтәрлек түгел инде. Плюс тагын икенче рядом 34 манда моны ябып, менә бусы без монда юнәп күренми дә, чөнки кадрга симады. Без менә шушы валны казыйбыз студентлар белән. Мен бөтен валларны казып чыктым мин. Кайсы гасырда төзелгәнен белү өчен. Шул тикле биек ки, менә монда бер күренеп торган тегендә яшел бар бит. Ул инде дёрн. Дёрн. Әлбәттә ул күтәрелә. То есть мен чагыштырырлык түгел, Болгар һәм биләр. Болгар һәм биләр. Вот, булды бусы да. Бусы да булды. Хәзер нәрсәне әйтим? Хәзер Ибн Фатланга әйләнеп кайтым әле. Ибн Фатланны без бер генә яктан өйрәнәбез. Ислам 922 фәлән дигән, әйме башка яктан юк. Ибн Фатлан үзенең маршрутын илчилек, гарәп илчилеге ничек килә, ул бик батыр иттереп, төгәл иттереп язып бара. Башта үттек дип менә санап китә. Самар өлкәсендәге
Безнең якка килеп җиткәч инде хәзерге Самар өлкәсендәге елгаларны, аннан соң Ульяновск өлкәсендәге, аннан соң килә нигә Ватык елгасы, аны мин түгел, географлар, тарихчылар тәңгәлләштерә. Ватык язылган ниде Ибн Татланда Утка. Утка елгасы ул хәзерге Сувар. Менә Сувар Утка елгасында утыра. Сувар. Аннан соң ул тагын 2 елганы телгә ала. Берсенең ничегәле Бизне елгасы белән тәңгәлләштерелә, икенчесе тагын инде Актай. Актай елгасы. Ягъни шушы 2 кичкенә елганы үтәләр алар. Әйме посольство. Берсен үткәч аларны каршы ала Алмуш хан үзе һәм алып китә дальше инде үзенең ставкасына. Менә Сувар тирәсеннән хәзерге Болгарга барганда бернинди елга юк. Сувар тирәсеннән Болгар Иделдә бит. Сувар тирәсеннән барганда нигә? Камага. Анда 2 елга. Ул 2 елга турында сүз йөртә инде үзенең китабында әйме. Һәм анда бер кызыклы мин наконец синең Әҗмир шәһәренә килеп җиттем. Бер Әҗмир дигән авыл бар анда. Хәзерге вакытта Измири аның русчасы әйме. Һәм безнең Евгений Петрович Казаков дигән археолог шул Әҗмирдә карагыз, мин биләрдән Әҗмиргә кайтам. Болгаргамы кайберләр әйтә бит, Болгарга булмаса биләргәдер инде, сез биләрне итәсез фәлән дигән формасында. Мин әйтәм, юк, биләргә бармаганнар алар. Посольство Мен сіз картаны күз алдына китерегез, в общем-то. Шулаймы? Хәзер мин бармак белән күрсәтәм айса. Болгардан 40 километр ераклыкта гына менә бу Әҗмир дигән урнашкан. Менә хәзер, менә Кама. Әйме, Кама кушыла Иделгә. Менә бу икенче Болгар. Менә шушы тирәдә Әҗмир урнашкан. Монда кичкенә елгалар күрсәтелмәгән, Әҗмир урнашкан. Ни өчен мин Әҗмир дим, әйме? Посольство Әҗмиргә килмәгән микән? Әҗмиргә. Шундый миндә бер фикер туды. Чөнки аның зурлыгы 62 гектар. 62 гектар. Зур. Дөрес, ул укрепленный түгел. Мен өчен Әҗмир түгел микән дим, әйме? Андагы археологик табылдыклар башка бернинди шәһәрдә юк. Мәсәлән, Болгарда, Болгар акчалары дибез без, әйме? Ул 902-908 елларда чыгарыла башлый Болгар акчалары. Алмуш хан чыгара аны, Җафар ибн Абдулла чыгара. Болгарда таптылар аны бер 3-4 ел элек. 2 акча всего. Болгарның 80 елга 2 акча. Монда Болгар акчалары бар Әҗмирдә, но бик күп, 200-дән артык. 10-нчы гасыр акчалары. 9-нчы гасыр акчалары да бар. 10-нчы гасыр акчалары күбесенчә инде, 10-нчы гасырның ахырына текле. Аннан соң тагын нәрсәгә игътибар иттем мин. Анда торговый инвентарь. Сәүдәгәрләрнең герләре 400-дән артык. Евгений Петрович әйтә, аның бөтенесен җыеп та бетереп булмый, без аны шул формада инде. 400-дән артык. Үлчәү, кичкенә үлчәүләр. Аны весовые гирки для малых взвешиваний дирхемнәр үлчи торган. Дирхемнәргә язылмаган инде, аны авырлыгы буенча гына ниткәннәр, түләгәннәр йөрүштә булган ул. Вот. Менә шундый герләр бик күп. Баларның берсе дә юк Болгарда. Вот в чем дело. Мин Болгарны
бер дә бөтенләй кимсетергә җыенмыйм, әйме. Болгар ул Иделдә урнашкан һәм яхшы урында, сәүдә үзәге булган анда. Шигем юк. Моны доказать итәсе генә бар. Бик аз менә мондый торговый инвентарь. Кызганычка каршы. Аз. Менә монда шул тиклек тулып ята. Анда башка нәрсәләрне күрсәгез, металлургия булганда нык үскән. Әйме, менә раскопны алып барганнан соң инде центнер металлургический черный металл, железный шлак. Шул тиклек күп булган. Ул пиаладан ясалган стеклянные бусы тулган инде алар. Шул тикле читтән китерелгән әйберләр күп. Шуңа күрә мин уйлыйм, Ибн Фатланның илчелеге, ул Ибн Фатланныкы түгел, Әл-Расси, Мөктәдирнең җибәргән илчелеге инде хәлифә Мөктәдир. Шушы әҗмергә килмәгән микән дим. Сез әйтерсез, миңа әйттеләр белгечләр, Ибн Фатлан бит яза Идел турында. Бу Камада урнашкан. Бу теге географияны белмәгәннәр өчен генә 10-14 гасырга тикле Идел нинди елга булган. Булар турында бернинди шиксез әйтергә мөмкин. Чөнки сакланып калган, алар опубликованный. Идел ул менә шушындый Итил. Ул башлана менә шунда, белая, Агыйдел. Камыга куя. Камының менә бу өлеше Шулман. Камының менә бу өлеше моннан башлана. Агыйдел һәм Идел елгасы башлана. Идел һәм куя ул Каспийга. Менә бу Итил по восточным источникам. Ягъни Ибн Фатлан Камыны белми дә ул күрмәгән. Ул Итил турында яза. Әҗмер, аның исеме кем белә, бәлки аннан соң Ибн Фатлан бит бернинди шәһәр күрми. Ул шәһәр турында, Болгар турында язмый. Ул вакытта шәһәрләр булмаган. Ул бит Ирак, Багдадтан килә. Багдадта шөмкелмәгән миллион халык. Әйме? Безнең менә бу 9 гектарлык җир инде аның өчен Нижелан шәһәр дип атый. Ул бер генә шәһәрне дә телгә алмый. Шәһәр юк аның өчен. Шуңа күрә Болгар шәһәр дигән сүз дә юк Ибн Фатланда. Ул яза просто. Бу әҗмер шулай ук хәзер бит Идел күтәрелде инде. Идел күтәрелгәнче ул Ибн Фатлан яза Итилдән бер фарсах ераклыкта ди. Бер фарсах 6 километр. Ул как раз на 6 километр ераклыкта урнашкан. Булгарда шулай бит. Нигә тикле теге ярга тикле 6 километр анда алды ук булса әле. Менә язма чыганакларда менә шушындый нәрсә. Аннан соң тагы нәрсә әйтергә була. Яңадан биләргә әйләнеп кайтсак, биләрнең зурлыгын әйттем инде. Анда биләрдә без таптык 72 елда тикшерә башладык, 76 елга тикле соборный мечеть, мәчет. Моны бетереп ачсам, соборный мәчет менә. Менә бу 36-37 шуларны күрсәтсәң, менә шушындый бусы шулай күз алдына китерәбез без биләрне инде. Бу реконструкция. Просто шулайрак дип без сөйлибез, аны Феринат Халиков ясап куйды, шулайрак биләр строится формасында. Кстати, ички шәһәр һәм тышкы шәһәр дигәннән. Ички шәһәр биләр нәкъ Багдадка ошаган. Багдад шулай ички һәм тышкы шәһәрдән тора. 8-нче гасырда төзелә башлаган шаганың Халиф Мансур вакытында. Һәм Дунайская Болгария бар бит, Аспарухның аның беренче башкаласы Плиска. Шулай ук внутренний град, внешний град.
2 шәһәрдән тора. Икенче баш каласы Пресград, Внешенград. 2 шәһәрдән тора. Икенче баш каласы Преслав. Ул шулай ичке һәм тышкы шәһәрдән тора. Ягъни ниндидер закончалык монда, әйме болгарларның иң илгәрге шәһәрләре ичке һәм тышкы шәһәрләрдән тора формасында. Менә карагыз, монда менә бу мәчетнең иң борынгы өлеше агач мәчет. Агач мәчеттән изләр генә сакланып калган, агач сакламый, естественно. Һәм аңа кушылып соңнанрак 10-нчы гасырның ахырыдыр бәлки таш мәчет төзелә башлый. Таш мәчет. Аның манара изләрдә сакланган, шундый. 4 рәт 6 колонна булган бу якта. Монда әле зиярат, кстати. Кичкенә генә зиярат, анда бер 50 каберлек табылды. Ул вакытта менә казган вакытта аның кадерен белмәдекме, чёрт, мин аны 4-й некрополь дип йөрттек без аны. Әмма ул бит ханнар зияраты. Ханнар зияраты. Аның антропологлар тикшерделәр, карадылар да, без хранилищега куйдык, аларны билер сотрудниклары инде, әйме, беренчедән марҗа, икенчедән неграмотныйлар бит инде. Ничек монда кеше башы саклыйсыз, берәү килеп әйткәндә, булар шөкер казып, шунда чыгарып түккәннәр. Ау, безнең өчен чыганак, әйме, тагын, шулай калды. Мен әйтәм, торсын, бәлки кирәк булса, әле бу зиярат казылып бетмәгән. Менә шушы тирәдә ул зиярат. Ул бу бит шәһәрнең үзәге. Шәһәрнең үзәге. Монда этем-битен күммәгәннәрне, конечно, ханнарны, аларның якын туганнарын күмгәннәр. Һәм самое главное, без 2 мавзолей таптык. Склеп дип йөртәбез инде без аны. Склеп. Ул тоже башка каберлекләрдән аерылып тора, әйме. Менә шулар кебегрәк дип уйлыйбыз инде без аны. Аның изен генә таптык, без кирпичтән, таштан салынган. Һәм шунда 2 кеше ята, берсе ире булгандыр инде, берсе хатыны булгандыр. Берсен казымадык әле. Ансы киләчәккә калыр. Менә шундый нәрсә, ягъни тагын Албалхи сүзләре. Городе соборная мечеть. Там 10 000 человек дигән әйтергә телим, безнең биләргә күбрәк туры килә. Бусын да бетердек. Затны инде күрсәтеп кит, менә бу аларны ничегрәк менә бу мәчетне ничек күз алдына китерә. Бусын дом феодал дип йөртәбез. Моның турында тоже менә әле басылып чыкмады. Миңа җибәрделәр, без Поволжская археология дигән журнал чыгарабыз. Шул журналга Эмудавдын Зелевинский Мәскәүдән җибәрде бер мәкалә шушы мәчет турында яза ул. Ул икенче төрле карый. Мин аның белән согласен, кстати. Башта бу мәчет булган. Ул җимерелгән һәм моны төзеп куйганнар. То есть 2 самостоятельный мәчет ди. Biz әйтәйдек инде Альфред Хасан шартыннан менә уйлап карамыйса алдан артын формасында. Башта бу мәчет һәм аңа тирәтеп шушы мәчет салынган. Скорее всего, бусы ранний мечеть, бусы более поздний мечеть. Аны икесенең, кстати, бик зур алар. Зур. Бу өлешегенә дә хәзерге теге Болгардагы мәчеттән зуррак. Бу өлешне алып карасаң, хәзерге Куршайрых мәчетеннән зуррак. Реконструкциясы булайрак. Дальше менә. Менә бусы мәчет не өлеше? Агач мәчет өлеше. Иң беренче мәчет шушы була инде. И дальше бусы таш мәчетме или агач мәчет? Бусы да агач. Менә бусы да агач. Матурлап ясаганнар инде. Тегесе Сәрҗетчик Айдаровныкы реконструкция, бусы Нияз Халитныкы. Нияз Халит әйтә, нишлә без үзебез татарларны ким сизәбез, шундый мәчет буламыни, матурлап ясарга кирәк. Вот. Бусы инде теге манара. Вот. Ана стагын бер нәрсә. Монда мен күрсә, менә нәкъ вакытында ачтым, кстати. Мен юк дип уйлаган, зарланмакчы булган. Бусы шушы мәчет янындагы кирпичтән салынган йорт. Без бу йортта
шул мәчетнең имам хатибы манда инде зур кеше дин әһле торган дип уйлыйбыз инде. Ул кирпичтән салынган, бик яхшы, үзенә күрә, начар сакланган. Естественно, 10-нчы гасырда бит. Менә бу биналар дигәннән, әйме. Бу биналарны Желевинскийда әйтә, Сәрчичкә Айдаров бит инде профессор, доктор архитектура, ул бик каты өйрәнде инде буларны, ниләрен, планнарын, шәрыктәге мәчетләр белән. Все-таки Ближний Восток ди, Ближний Восток. Урта Азиядә мондыйлар бар ди. Шуннан килгән әле бит 10-нчы гасырда болгарлар яңа гына күчмәнлектән утырак тормышка күчкәннәр. Төзи белмим монда йортларны. Кстати, бит алмыш үзен итеп яза, сорап яза нидән. Миңа ди, син 2 кеше җибәрде, ни өчен илчилек сорый ул Мөхтәдирдән. Безнең ди хазарларга каршы, инде дошманнарга каршы көрәшергә бер крепостьсыбыз юк ди, шәһәр юк ди. Шәһәргә нигез салырга кирәк ди, ярдәм ит инде формасында. Мәчет төзергә кирәк ди. Төзүчеләребез юк, шуңа күрә син безгә төзүчеләр җибәрде. Дөрес, беренче аның үтенече була. Бездә инде ислам дине бар формасында. Әмма законны белмибез. Шуңа күрә ислам дине белгечләрен җибәрсен безгә. Беренче, икенчесе менә шушы архитекторлар, төзүчеләр җибәрде, һәм өченчесе анысы үзе лично немесне, минем хатыным авырый, кызым авырый, даруларда булмасмы инде затлы. Бүтәнсен алып киләләр инде анымында. Менә шушындый нәрсә. Хәзер тагын бер кызыклы момент. Менә 1972 елда мин мәктәпне институтны бетердем дә, диплом алдым. Инде шоп диплом нәрсә Альфред Хасанчанна. Ауга кайтканчы, нигә кайтканчы безнең юл инде минем юл частности биләр аркылы үтә инде. Биләргә бардым. Бик яхшы булды килү, менә монда безнең тикшермәгән участок калады. Шуны ди син үзең ди, хәзер инде опыт бар инде, ел сайын йөрдем бит экспедицияга. Миңа ул җирне бирде тикшерергә. Мин казып карадым, анда ата-санасы юк участок булып чыкты ул. 19-20 гасырларда теге копанный перекопанный. Хәзер казырга кирәк. Шуңа мен әйтәм, бу мине кызык итте дип уйлыйм да. Әкренләп төшәбез. Теге перекоплар бетте. Иң борынгы чорга җитәбез, һәм 2 не ачылды. Йорт урыны. Йорт совершенно ошамаган безнең яктагыларга, бүрәнәдән ясалмаган, бүрәнә эзләре була обычно теге труха. Андыйлар юк, бу глинобитный дом. Һәм шуны казганда килеп чыкмасынмы? Тандыр. 10-нчы гасыр акчасы. Без хәзер уйлаша башладык, хәл кылам нәрсә бу глинобитный домлар безнең ни өчен совершенно шит нәрсә, Вот. Саман кирпичтә түгеләр, шундый инде каркасный глинобитный дип йөртәләр инде. Бу нәрсә. Шундый фикергә килдек инде. Бу Ибн Фатлан белән килгән төзүчеләр торган монда. Тандырны бит инде бездә ясамыйлар, Әле переносный тандырлар да бар иде анда. Глинобитный домны да безнекеләр салмаслар иде. Ближний Востоктан килгән. Доказательство менә рядом бу төзегәннәр, анда бу начаррак, әле аның пилястрлар бар, бу яктан ишекләр, теге пилястр, полуколонна. Зур ишек, мондый портал белән 2 яктан полуколонна чыгып тора, матурлаганнар инде. Менә бу тоже ни өчен характерлы, стрельчатый арка. Шулай реконструкция ясыйбыз инде үзебезчә. Ягъни, мәсәлән, Болгарда бит мондый нәрсәләр юк. Ибн Фатланның бит язмалары бөтенләй бит тулысы белән сакланмаган. Ул әйтә, менә без кабул иттек ислам динен ди, бераз гүләйт итеп алдыганда, насың бер атна чамасы алар шул тирәне, был резиденция, ханның резиденция тирәсен инде карап йөриләр, урманга баралар, бүтүнсен нитеп тасвирлап яза бит ул. Яза. Аннан соң ди кемдей алмышты үзенең
подчиненныйларын 4 князьны дейінді ул, әмир ме анда, бәк ме, ирләр белән, шундай үзләренең подчиненныйлар белән яңадан чакырды Болгарга диме инде. Шушы урынга ди, һәм ди без киттек ди карап көнчыгышка. Бер Яушыр дигән җир янында туктадык ди, һәм без бу җирдә 2 айлап тордык ди. Дальше нәрсә булган? Ул язмый. Бусын инде үзебезгә уйларга кала. Альфред Хасанович, шәһәр салганнар. Менә шушы ниләр, шулай дип уйларга нигезебез бар бит. Шаммасагыз, ана мәчет бар, 10-нчы гасыр. Соңыннан ул аны мәчет агач өлешен Альфред Хасанович әйтә, бу 9-нчы гасырда да түгел микән. Мин аңа каршы чыктым, хәзер теге мантык бар. В общем-то, 9-нчы гасырда салынган агач мәчеттә булырга мөмкин ул. Вот. Теге читтән килгән төзүчеләрнең эзләре ачылды. Вот, алар яшәгән йортлар, әйме, тандырлар, шаммасагыз, тандыр. Һәм менә бу архитектура ниләр инде. То есть менә уйлый башласаң, уйланырлык, әйме. Һәм без җыйган материаллар чыннан да булганмысың бу Болгар башкала дип әйтергә нигез бирә инде үзенә күрә. Хәзер мин башта уйлаган идем инде, юк, бер башкала һәм ул биләрдә була дип. Хәзер икенчерәк төрле уйлыйм. Аның турында чыкмадым әле, мин яза гына башлаган, һич вакыт юк. Аны ничектер быел Альфред Хасановичка 90 яшь тула, 30 майда. Икенче номерны Поволжская археология аңа багышламакчыбыз, бәлки шуңа өлгөртермен ул мәкаләне. Анда икенчерәк төрле. Мине бу фикергә этәрде. Мин Мәскәүгә баргач бер китап алган идем, Средневекканда, бар шундый сборник инде. Һәм шит илләрдәге менә бу империя, Франкская империя Карла Великого. Әйме? Анда языла Карл Великийның ничә дәүләт ни булган ди, башкаласы булган ди. Парижда түгел, тегедә түгел, буда түгел. То есть түгел. Парижда булган, тегедә булган, бусыда булган, и наконец ул Ахенда үлә. Ул шунда күмелгән. Голландия белән чиктәш ул. Парижда булган, тегедә булган, бусыда булган, и наконец ул Ахенда үлә. Ул шунда күмелгән. Голландия белән чиктәш ул. Западный Германия янында урнашкан. Бу шундый ниләр әйтә дә, алар бит гел йөреп торганнар. Корольләр, патшалар, демәсәң. Алмыш бүген кайда? Шунда башкала инде. Шунда резиденция, әйме. Ул башыча кайда булган? Ибн Фатлан да яза, башкалар да яза бит инде. Аларда ел сайын яздан башлап көзгә тикле халыкара ярминкә үткәрелә торган була. Әйме. Ибн Фатлан корабларны, читтән килгән корабларны үзе каршылый. Һәр товарның 10% була инде. 10% була инде. Һәр товарның 10% үзенә ала. Үзенә дигән лично аныкы түгел, дәүләткә. Калганын сата. Ул нормальный күренеш. Бүтән җирдә 10 десятина формасында. Вот. Демәк, карап килә белә Измир бит, Әҗмир шулай урнашкан. Ана никадәр көчле дәлилләр әйме сәүдәнең үсеше турында йөзләгән монеталар, шитилдә килгән монеталар бар әле, кстати, анда шитил монеталары Западный Европадан, Даниядан, Голландиядан килгән монеталар бар. 11-нче гасыр башы, оның ахыры Әҗмирдә. Демәк, анда бик яхшы сәүдә үзәге булган. Демәк, анда алмыш булган, кабул иткән ниләрне, сәүдә корабларын. Болгарда булган. Ләкин Болгарда сездә булганыгыз бар инде, әлбәттә, еш буласыдыр. Кыш көне анда вообще түзәрлек түгел, җәй көне җил анда. Әллә инде ниндидер бер рәхәт түгел. Көчле җил. Безнең биләр ул тыныч урында. Без әйтәбез,
на важном стратегическом пути, деп Великий Волжский путь, анда фәлән тегән, но важный стратегический путь, ул бит сугыш хәрби яктан караганда куркынычрак та. Биләргә түгел бит гел Болгарга һөҗүм итеп торганнар. Ушкуйникларда, әйме. Безнең биләр 100 километр Болгардан, Камадан 50 километр. Шул тикле тип-тигез урында, кстати, тип-тигез урында урнашкан күчмә кабиләләр өчен характерлы ул. Характерлы. Аннан соң бер нәрсәне оныттым, бөтен сискә төшә, барыбер бер нигә куям инде. Бездә билгеле булган археологик памятникларның, истәлекләрнең һәр 5тән бире, уйлап карагыз, һәр 5тән бире биләр тирәсендә. Башкалар тирәсендә поселениялар күп була. Шаклар катарсың. 10-15 километр радиусында биләрнең, әйме, әллә нинди авыллар, шәһәрләр дип әйтеп булмый инде, крепостлар бар. Болгар тирәсендә юк. Столица булса, башкала булса булыр иде. Баранда, ләкин аз. Болгар белән биләр белән чагыштырырлык түгел. Менә бит буларны уйлый белгән кеше менә шундый фикергә килә инде, әйме. Мин итәле менә бу нәрсәне уйлап табып, демәк, Болгарда да, Болгарны да башка йөртергә була. Алмышында булганда, нинедә, Әҗмернедә, Әҗмергә өстенлекне күбрәк бирәм мин, все-таки. Монда инде Әҗмердә дә, Болгарда да әле соборный мәчет табылмаган. Анда да, монда да таш биналар юк, кирпич биналар. Кирпич. Таш биналар бар, алар соңгы. Аларны вообще искә аласы түгел. Бүгенге лекция темасында инде. Вот. Булар биләр бай, ул яктан бай. Самолеттан өйрәндек, менә бит күрсәттек анда аэрофото, анда 50-гә якын кирпичтән салынган бина изләре табылды. 50-гә якын. Аларның казыйсы бар. Аларның бары тик берәү, икәү, өчесе тикшерелде. Өчесе кирпичтән, берсе, дүртенчесе таштан салынган мәчет. Просто пока ихтибар җитеп бетми, биләрне элегелектән ничектер кимсетеп дип әйтмим, биләргә бару авыр иде элек. Монда теплоходка утырдың, чыгып киттең, әйме, аннан ракеталар йөри башлады, нигә метеорлар йөри башлады Болгарга. Җиңел барып җитүе, монда биләргә барып җитү өчен ай-һай. Шуңа күрә ул бераз читтәрәк кала бирде. Альфред Хасанович башлады инде 67-нче елда казырга. Хәзер без 20 ел казыдык всего. Әйтергә кирәк. 20 ел казыдык, аннан соң нәрсә инде? Хәзер дә казыган булабыз. Казыган булабыз хәзер дә. Мин дә йөргән булам шунда. Әмма бит акча кирәк. Акча бит элек дәүләт бирә иде акча. Хәзер үзең табарга тиешсең. Дәүләт бер тиен бирми казылмаларга. Ана Шаймиев уйлап тапты, фонд возрождения, әйме. Молодец. Әмма аңа биләр кирәк түгел иде. Готовый Болгар. Миңа җибәрмә, джентльменский нибылдан да минем белән согласие, пока башкала мәсьәләсен күтәрмәгез дип, без шуларда ярар. Барбыр килеп чыга бит ул. Нишләп? Гади халык масаган, сез белергә тиеш. Барбыр. Менә шушындый нәрсә, ул биләр, Болгар мәсьәләсе. Проблема бар. Проблема бар. Без бик инде уверен, мин мәсәлән, әйме, Болгарны күрсәтсеннәр иде. Без бит возражать итмибез. Хәзер алар күрсәтә дә алмый, аларның элекке язган археологиягә әллә инде отношение менә бу, әйме. Элекке табылдыклар юкка чыккан хәзер. Кая алар? Күбесе юк. Хәзерге тапканнар, хәзер казырлар бит. Менә мин бер сүзем бар инде, әйтеп Артык профессионал булмаган яшь археологлар казыды, алар казый белә. Алар отчет яза белә, әмма өйрәнә, анализировать итә алмыйлар алар, әле өйрәнеп җитмәгәннәр. Шуңа күрә
10 ел түгел инде алар ничә ел казыды икән? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Быел 10 ел була икән. Хотя инде алар узган ел ук аз казыдылар. Возрождение туктаган инде үзенең. Пусть 10 ел булсын. 10 ел içinde табылган нәрсәләрне, объектларны, материаль культурны аларның бөтенесен күрсәтергә кирәк китапларга. Менә ул булыр микән, юкмы? Бик шикләнәм. Булса бик әйбәт, үзем дә ярдәм итәргә әзер. Әмма беренче чиратта раз шушы проблема бар, әйме? Алар бит семинарлар үткәреп, круглый столлар үткәреп, шушы нәрсәне хәл итәргә тиешләр иде. Беренче китап итеп Беляр, Болгар, до монгольского времени дигән не чыгарга тиешләр сборник. Алтын Урданы без болай да яхшы беләбез, алар яхшы сакланган. Ә менә до монгольский Болгар юк кызганычка каршы. Менә мин арттырмадым да, киметмәдем дә. Әйме, кызганычка каршы менә шушындый хәл, ул иң борынгы Болгар белән. Шундый хәл, иң борынгы Болгар белән. Беренчедән, гомер буе Болгар Казан памятниги булмады. Анда Мәскәүдән казыдылар. Хәзер дә шулай. Һәм шулай булачак та кебек. Менә узган елда только Мәскәүдән килеп казыдылар. Быел да шулай җыеналар, шулар җыеналар. Мин үземнең бер шәкерткә әйтеп караган идем. Ул Казан буенча яклады диссертациядә. Беләсем икән, Ринат Вәлиев дигән. Анда Казанда без бер не таптык. Аны тоже менә бетерделәр. Шул тикле яхшы сакланган. Әле Казан турында сөйләсәм, күрсәтермен. Мастерская кожевника. Әйме, шул тикле күп теге тире аяк киемнәре күннән эшләнгән. Шулар буенча, шуларны өйрәнеп бу диссертация язган иде. Аннан соң Болгарда эшли башладым, әйтәм, давай, булышам, язышам. До монгольский Болгарны алырга кирәк. В качестве даже докторской диссертации аны эшләргә була. Ну, күп тырышырга кирәк аның өчен. Материалларны Мәскәүгә барып карарга, өйрәнергә, бит соңгы вакытта гына бит иң матурларын, җүнләрен, кыйммәтләрен Эрмитаж гим алып китеп бардылар. Шүлмәк китекләр, сөякләр бездә кала барды. Хәзер инде андый нәрсә бит Аллага шөкер. Чыннан да шулай. Чыннан да шулай. Мәскәүгә ярый, безгә ярамый үзебездә калдырырга. Табылдыкларны әйтәм. Ну, Мәскәүдә күбрәк кеше йөри, анда Эрмитаж бит инде юк бар күрсәтеп ятмас. Безнең Болгардагы әлбәттә Алтын Урда чорына караган табылдыклар алар. Аларны күрсәтәләр. Мәсәлән, мунча сакланып калган теге фонтан, или юына торган, мәрмәрдән ясалган краннары белән җиз. 14нче гасыр бу бит вообще бик кыйммәтле, шундый уникаль табылдыклар. Алар бөтенесе Мәскәүдә һәм Ленинградта, Эрмитажда. Бездә дә бар, по-моему, Милли музейда бар бит, бар кебек тоела миңа. Ну, ул артыгы фрагмент формасында инде бөтенләй тулысынча сакланган нәрсә түгел. Болгарда күп табылдыклар, яхшы табылдыкларында. Но соңгылар. Соңгы дип инде Алтын Урда чыгы. Менә Беляр шәһәрендә мунча эзләре сакланган, таштан ясалган мунча эзләре менә монголларга хәтле бармы ул, юкмы? Бар. Белярдә. Хәзер безнең шундый нәрсә менә Болгарда нинди бина казымасыннар, ул обязательно мунча. Или мавзолей. Археологлар бит алар эшләгәндә башта разведка ясыйлар. Һәм разведкада иң кыйммәтле әйбер ул таш һәм кирпичтән ясалган бөтенесе ни белән оборудование чыга. Развал.
Ағаш шулай уровень шоура кая металл концентрация, кая таш, кая кирпич концентрациясы бар, бигада бина бар. Шуны иң беренче булып археологлар казый башлый. Урам фәлән тегесе, анда юк урын булса, анда әллә бар. Да. Хәзер более-менее дә белеп казыйбыз. Геофизика бар бит. Геофизиклар килеп башта тикшерәләр. Аннан соң безнең менә байрак фото бар. Анда топлар бар. Элек без просто так казыйбыз. Белмичә нәрсә буласын, әмма урамга килеп эләксәң, анда бер нәрсә юк инде. Тавылдыклар шырый инде барыбер. Монда менә мин әйттем, мәчет кырыенда бер дом феодал дип күрсәттем бит аны, әмма менә бу дом феодалы. Желевинский аны мунчадый. Вот. А у мунча буенча специалист, в общем, бөтен нәрсәне мунчага әйләндерә тоже. Ул доказываете те, вот цистерналар таба, шуны эзләрен, неләрен таба. Андашыннан, менә бу сынданың не юк иде, кстати, трубалар бар анда. Менә бу бинадан примерно ничә метр икән, 100 метр дальше төньяк көнчыгышка таба. Анда тагын бер 27-нче раскоп безнең Ракбат Шарифуллин казыган иде. Кирпичтән салынган бина, шулай ул тоже мунча булып чыкты. Мунча ул начар архитектурасы, теге шабашниклар төзегән кебек. Рафин әйтә, бу да безнең Болгарская археологическая школа, беренче образец. Әле төзи белмичә төзелгән. Монда инде бу 12-нче гасыр. 11-нче гасырның ахыры булырга мөмкин. Теге гарәпләрнең төзүчеләре юк. Алар өйрәтеп калдырганнар инде, әмма артык яхшы укытучылар булмагандыр. Аннан карван-сарай дип йөрттек инде без, карван-сарай. Вот ул шушы тирәдә нитсәң планны. Менә карван-сарай шушында. Ул шуннан да менә монда главный ворота. Монда ворота. Моннан килгәннәр көнчыгыштан. Орта Азиядан монда килгәннәр дә, монда тукталганнар алар. Аннан соң сатарга үзәккә кергәннәр инде. Төнгә каршы аларны шәһәрдән чыгарып, шунда гына тотканнар. Аннан Зелевинский әйтә, юк дип, мин гостиничного типа түгел бинады, бу мунчады. Мин теге путеводитель мен телгә алам аны. Һаман элеккегәне буенча язам инде карван-сарай дип. Моны мен яза башладым карван-сарай территориясындагы мунча дип. Ул шул аңара ярап демәсәң кешесез әйтерлек булмас инде. Карван-сарай территориясындагы мунча. Карван-сарай соңыннан менимчә ул үзекүчә. Менә бу стенадан bir 900 метр менә монда барсаң, 1 километр почти. Разведкалар ясап бергән вакытта нидер бик күп кирпечләр ята шунда. Теге трактор сөргән вакытта инде. Тирән сөрәләр бит хәзер актарып чыгарган. Шуны бер шурф ясап караган идем, болгар кирпечләре. Нәрсә булырга мөмкин? Бу казымадык, акча юк. Но без бит теге гораздо инде фантазияга демәсәң төрле фикер, гипотезалар. Бу карван-сарай түгел микән? Формасында булырга мөмкин. Монда мунча булмас инде, карван-сарай булырга мөмкин. Алар вообще шәһәргә кертми башлаганнар. Карван-сарайлар шунда ясап, довольно зур территория. Нәрсәсен бу? Алайса тагын ничек уйларга мөмкин аны? Шундай, андай проблемалар күп инде. Кызык проблемаларны шишәргә мөмкинлек кенә юк. Безнең вакыт бармы әле? 20 минут бар әле. Сораулар булса бирегез, сораулар. Нәрсәне? Сораулар ярдәмендә ачыкланмаса мин башка неләргә күчәм әле. Алабуга турында һәм Казан Юк, Казанга махсус багышларга кирәк. Все-таки ничектер вакыт табып, аны сөйләрдем. Алабуга турында сөйли алам. Алабуга турында шулай килеп чыкты. Хәзер
менә бу Перимдә укып йөрийде бер малай, Альберт исемле. Ул гелбиләргә килеп йөрде инде. Перимдә нитсә дә, әниләре Чистай ягыннан чыккан. Менә бу Газиз Хаки авылы. Шуннан инде. Юк, мин болгарчы булам. Ул сразу беренче курстан йөри башлады. Гел безнең белән булды инде. Аннан соң biz Кремльне казый башлагач 94, 95-тәме, 96-дамы ул бетерде институтны да. Вот. Аннан соң анда не бар бит инде теге башня бар. Монда бар ул. Шул тирәдә Карипанов дигән аңа тикле эшләгән археолог, пединститутта археология укыта иде инде. Ул казый башлады. Хәзер казый башлады. Бер ел казыда 2нче елны инде май айындамы, апрельдәме килеп казган эшләр турында доклад сөйләде безгә. Күрсәтеп, шунда планнарын күрсәтеп. Хәзер минем кишик туды бит. Кара, мен әйтәм, без күпме кеше белән, 100 кеше була, әймен бер юлы инде. 3 ай, 4 ай буе казыйбыз, берничә ел казыйбыз. Ул бер ел эчендә шушы нәрсәләрне казып та бетергән, һәм безгә күрсәтә. Беренчедән, икенчедән, мен әйтәм, бу планны кайда гына күрдем соң мин. Кайда гына күрдем, уйлыйм башладым. Спицын 1899 елда басып чыгарган Спицын ул почти академик ул Челенкор Российской академии наук соңыннан Вяткадан ул үзе тумыш ягыннан бу якларны килеп тикшереп йөри һәм бераз казу эшләрдә үткәреп ала. Һәм шушындый не таба инде бина таштан ясалган. Бу казымайчы менә бу минеке дип күрсәтә. Безне дурак дип белде бугай. Әллә инде ниләр була бит, археологиядә кешеләр була. Шуннан без киттек Альфред Хасанович белән шик туды инде. Әмма вакыт ул казыганда, 2нче елны казыганда әле мөмкинлек булмады безнең. Үзебез казый идек. Ул әллә инде нәрсәләр нитә башлады. Сөйләде. Анда языческий элементлар тулып ята, чөнки кеше тапкан анда сөякләре белән һәм ат гәүдәсе бар, атның нем тушысы демәсәң бергә күмелгән фәлән дигән әлләр. Вот язычниклар ди башлады бу хәзер. Докладында әле. Без инде бөтенсен фиксировать итеп бардык та киттек монда нәрсәгә аның казыган урынына. Карасак, аны үзен чакырдык инде. Бер штек төшерелгән анда, әйме, казып чыкканнар, теге бакча казыган кебек. Бер нинди без сорыйбыз, кая монда синең планың, кая монда стена, кая белә тегесе бусы башня. Вот, берсе дә юк. Ул моны көтмәгәндер инде. Шуннан соң без аны шуннан азат иттек инде. Монда археолог безгә кирәк түгел дип. Син нәрсә безнең фальсификация ясап ятасың формасында. Ул Әлмәткә китеп, анда профессор булды. Нефтяной институтта укыта. Отношениялар әйбәт безнең аның белән. Бик сирәк очрашабыз. Ул Ананьяны искусствосы буенча теләсә нәрсә әйтергә була. Ананьяны чоры, ранний железный век. Шуның буенча яклау диссертация. Удмуртлар аны үз итмәде. Ул китте Чукоткага. Чукотка Сахалинда эшләп алды ул. Сахалиндан итмәде, китте Белгород мышында теге якка китте инде. Шулай аннан безгә килеп төпләнде. Аннан хәзер шулай итеп. Һәм Казанда мен инде әйтәм, Каманың бу ягында әле казу эшләре алып барылмады инде. Шәһәрләр практически теге Кашан начар тикшерелгән, ул тагын нинди нәрсә бар. Менә Казанда казыйбыз. Казан 1000 еллык икән, чөнки мен инде нитә башладым. Башта мен Казанда вообще теләмәдем казырга. Вот, бәйләнергә ул ни белән, дата белән Халиковның шулай килеп чыккач
1977 елда 800 жыллыгында булдырып булмады. Монда 1000 еллык турында сөз юк иде ул вакытта. Өзім білем инде, все-таки материал бар. Әгәр дә Альберт килсә, Альберт Хәсәнович белән сөйләшеп анда 94-тә Альберт Хәсәнович үлгәнчегә тикле без аны чакырдык. Һәм казу эшләре алып бара башлады ул ниде? Алабугада, Болгарда. Болгарда дим, Кирмәндә. Күбрәк Кирмәндә, аннан соң инде ничәнче елдан башлап икән 96-дан, 97-дән түгел микән, нигә тотынды инде? Алабугага тотынды. Ни өчен Алабуга анда тоже бик күп менә бәхәсле нәрсәләр бар иде. Беренчедән, безгә тикле генә менә 97 елга тикле берничә ел элегрәк Алабуганың 200 еллыгын бәйрәм иттеләр. 1980 елда дөресрәге. 1980. Чөнки Алабуганы ул вакытта Екатерина II Чистайында, кстати, Чистайны 82 елда, по-моему, шәһәр дип игълан итә. Вот менә шуннан башлап Алабуганың тарихын шуннан башлыйлар иде инде. Шуннан башлыйлар иде. Кайберәүләр әйтә, юк, Алабуга борынгырак, Алабуга 16-нчы гасырда уже булган. 16-нчы гасырның икенче яртысында һәр хәлдә. Чөнки анда монастырь, нинди монастырь трехозерный булса, оныттым инде, трех. Шундай бер монастырь булган инде, шул инде. Оныттым хәзер. Бергә телиләр инде барыбер Алабуганың килеп чыгышын не белән, урыслар белән менәләр килеп утыра, монастырь барлыкка килә. Һәм шул монастырьдан башлап китә инде Алабуганың тарихы. Аннан соң мин игътибар иттем бер нәрсәгә. Алабуганың исеменә. Мен әйтәм, урыслар килеп, и вообще Казан белән шөгыльләнгәч, мин кирип киттем инде. Сембер фәлән елда төзелгән лайыш әле үзебезнеке, урыс шәһәре. Вот, Иван Грозный чорында төзелгән крепость, һәм шуннан киткән. Аннан соң Сембер. Аннан соң дальше китә Самара. Аннан соң дальше китә Идел буйлап барса Саратов. Аннан соң дальше китә Волгоград, Сталинград, аның чын исеме Царицын. Царьдан түгел, Сарышиннан алынган. Ничек сары? Сарышин. Сарышин, шундай сарысу формасында. Аннан соң Астрхан инде, Бүтін Иван Грозный белән Астраханны аңлатып күрсәтик, мин даже мэрия белән очраштым. Үткәрмәгез бу нәрсәне дип. 350 фәлән еллыгын үткәрделәр инде аның. 450 инде, 450 еллыгын үткәрделәр. Вот. Мен әйтәм, беренче айга кылган уйлап караган Иван Грозный. Неужели үзе төзегән башка шәһәрләргә татар исемен бирер? Шулай бит. Менә Василий III иң беренче крепостьне салып куя Сурада. Василь Сурск. Василий шәһәре Сура елгасында. Василий Сурск хәзердә бар, Екатеринбурглар бар анда, Ивангородлар бар, алар тулган. Монда бөтен шәһәрләр татар исемен йөртә. Мен археология белән дә кызыксына башладым. Ульяновскийның нәкъ үзәгендә Венец бейек гостиница, аны төзегәндә Болгар шәһәре килеп чыга. Анда тагы нинди завод, автомобильный завод бармы анда? Автомобиль, шуның ишек төбендә казыганда килеп чыга ранний болгарский могильник. Евгений Петрович барып аны казый, кем белән? Юрий Анатольевич белән, Семыйкин белән. 8-9 гасыр. Ягъни мәсәлән, менә һәр нинең шәһәрнең үзәгендә болгарлар. Әлбәттә болгарлар төзегән. Сарышин шулай ук, Царицын, Волгоградта хәзерге. Анда да тулган Алтынурда, правда, акчалары. Алтынурда акчалары анда күп табыла. Тагында борынгы акчага нетергә мөмкин. Һәм монда шулай ук менә трех матчукыңнан уттым бит исемен. Трех нинди саналу. Село Трехсвятское. Трехсвятское, да. Молодец. Менә
тик мәгенә бөркет түгел. Трехсвятская авыл. Монастырь барлыкка килә, шуның авыл әйме. Язма чыганакларда бөтенсендә Трехсвятская, что на Елабуге. Трехсвятская, которая что Елабуга. То есть элек Елабуга булган формасында бүтән җирдә шул. Трехсвятскийлар мәйтанлар тулган, Елабуга бер генә. Елабуга, ягъни юктан бар килмәгән, булмаган бит инде. Димәк, аңа тикле үк монда булган Елабуга инде. Аңа тикле булган. Хәзер тикшерә башладык. 1912 елда Елабуганың нәкъ уртасында клад табылган. Хәзер ул Эрмитажда саклана. Клад 12-нче гасыргы. Вот. Шулай итеп әкренләп тикшерә башладык. Халиков 90-нчы елда казыды нине. Монда минем юк кызганычка каршы. Вот менә Халиков казыган нәрсә. Менә бу иң борынгы дим, иң бийик һәм киң булган, зур булган манара. Бу крепость һәм мәчет затна. Мәчет урыны. Бу мәчетнең бер манарасы гына инде. Бу 11-нең ахыры 12 булырга тиеш все-таки. 12 булырга тиеш. Әмма моны казыганда инде тагын да борынгырак табылдыклар килеп чыга. Шушы нидән ерак кына түгел, теге якка, по-моему, теге якка барганда, моннан 50, менә шу башнядан 50 метр читкәрәк китеп, анда кайбер нәрсәләр бит чираклы рәвештә табыла инде. Әмма ниндидер кеше яркырыеннан кызыл балчык алырга теләгәнме, табылдыкларга юлыга. Ул табылдыкларны инде Альбертшинда каза шуңа китереп бирәләр. Ул безгә алып килеп күрсәтте, батюшки. Бу борынгы венгер 9-нчы 8-нченең ахыры әле. Борынгы венгер зияраты манда, анда берничә генә каберлек булырга мөмкин. Шулар белән бәйләнгән украшение. Ягъни мәсәлән бу җир в общем, менә бу Елабужское городище дип, чертов городок дип тәртәләрендән чертово городище. Ул Ананьяның чорында ук нитә башлаган әле. Иң беренче укреплениелар Ананьяның чорына кара. Ягъни безнең эрга тикле 8-нче гасыр, 7-нче гасыр. 7-нче гасыр. Аннан соң нинди Пьяноборский бар. Бу безнең эрга тикле 2-нче, безнең эрганың 2-нче, безнең эргада 2-нче, безнең эрганда 2-нче гасырда яшәгән. Аннан соң Имәнкискә чоры бар. Шушында, то есть бу многослойный. Аннан соң инде болгарлар килеп утыра. Һәм венгрлар да эз калдырганнар. Вот. Менә шулай итеп әкренләп табылдыклар җыела башлады. Аннан соң инде үз башына дигәндәй бер әби килә. Менә улым, нәрсә таптым мин? Шүлмәк тапкан. Ранее болгорский шүлмәк үзенең бакчасында. Бакчасында инде бәрәңге менә август айында бу инде казып алып нитәрлегеме. Безгә шул тикле кирәк инде казырга. Теге вакытта глава Гафуров иде. Университет ректоры хәзер әйме. Аның белән сөйләшеп, ул акча табып, тегеңә күпме бәрәңге чыгарга тиеш, в общем, бәрәңгесендә бирәм, 2 тапкыр акчаны күбрәк бир, без аны казып ташладык бакчасын. Менә да ул кызык урын бит. Кызык урын. Шул үзе инде нигә күрсәткән көнгә төште теге. Ул опять-таки венгерский не булып чыкты. Венгрлар яшәгән менә угырлар нидән? Бәрәңгедән кала беренесе чыктымы? Юк, шуны әйтәм, погребениялар чыкты, украшениялар белән шүлмәк, бер шүлмәк целый сакланган даже. Әбинеке, монда да яхшы гына шүлмәкләр опубликованный бөтенесе дә. Менә шулай итеп әкренләп нитә башладык инде. Ну бу бит менә бу урын Алабуганың кырыенда, читендә, әйме. Бу все-таки Алабуга белән бәйле микән? Хәзерге шәһәр белән. Шуңа күрә безгә казырга кирәк булды инде Алабуганың үзәгендә. Менә моны нитсәң, битерсәң, Алабуганың үзәген эзлибез хәзер. Сквозь теледәйдер ул.
Монда бармы, кергәнме ул? Кірмәс. Менә ул тирәдә икән. Менә. Юк. Менә 23 һәм 24. Бу сулардан монета. Менә безнең бу чертово городище. Монда бейек урында бит, крепость бит ул. Крепость бейек урында урнашкан чертово городище. Бусы инде хәзерге Алабуга. Менә шушы тирәдә. Шушы тирәдә казучылар алып бардык күбесенчә. Анда борынгы шәһәрнең посад булгандыр инде ул. Крепость калдыклары да табылды. Зиярат урыны да табылды. Һәм вообще слой бар инде кеше яшәгән урын. Шулай итеп ул да теге юктан гына түгел. Алабуганың 1000 еллыгы да. Ягъни шәһәрләр булган инде Каманың бу ягында да дигән фикергә килдек без. Алар 7нче елда үткәрде, по-моему, үзләренең 1000 еллыгын. Ул тоже безнең бит менә күпме башта укып бара идем, хәзер укымыйм да, нервоматия. Теге чех акчасында үзләре ташлаган дип, тагын башканда фальсификация формасында нитеп киләләр, нукай берәүләр. Вот. Андый нәрсә ишептә булырга мөмкин түгел, чөнки мин әйткән идем инде, Мәскәүдән безнең бит махсус килеп контрольдә торган кешеләр бар, һич алдалап булмый. Вот. Аннан соң миңа нәрсә кирәк ул? 100 ел, то есть 1000 елмы Казанга, 800 ел. Мин баштан әйттем. Мин бит иң соңгы мине бит шуңа күрә ниттеләр җитәкче итеп тә куйганнар, пожалуй. Теге артык яраклашмыйм. 800 ел икән, 800 ел. Мин берничә ел буе шулай Альфред Хасанович минем өчен образец иде. Аның теге фикеренә һич тә каршы киләсем килмәде. Шуңа күрә мин аны яклый торган, аның дөрестлеген күрсәтә торган материалларга иң беренче игътибар итә башладым. Аннан соң инде юк малай килеп чыга бит тагында борынгы нәрсәләр 11нче гасыр сразу, нишлисең, 10нчы гасырның ахыры. Халиков ясап бирде. Аны архитекторлары кемдер инде? Шул тикле бик матур бу миңа ошый Ибраһим хан. Вот ул демәк ул Казанга нигез салучы, Теге Бряхимов дип әйттем бит әле. Нидә Булгарда ул шәһәр булган, Нижний Новгородтамы, шул Ибраһим инде ул. Шул Ибраһим. Демәк, үз исемдәге шәһәр салган булып чыга, Бу риваят бит. Нинди риваят? Риваят түгел. Риваят түгел. Язылган, хәзер аңа барып җитәм. Алабугага нигез салган булып чыга, шул чор чөнки. Ибраһим хан чоры. Һәм Казанга Бряхимов, Алабуга без белгән 3 шәһәр, Тагын нинди нәрсә сакланган Ибраһим хан турында? Ул искә алына Бейхакиның тарихында. Бейхаки фарсы тарихчысы. Ул булай ди. Аны ишетеп беләсез инде, барыбер 1024 ел, по-моему. Ягъни 11нче гасырның башы. Менә ди ниндидер төш күргән инде. Ансы дөрестерме, юктырмы? Ибраһим хан шул ярдәм иткән, или ярдәм итәргә тиеш булган. Акча җибәрә Иранга. Хасров Джерт һәм тагын бер шәһәр бар әле. Шул шәһәргә мәчетләр салырга. Мәчетләр салырга акча җибәрә. Менә Бехакик шуны яза. Болгар патшасы ди, эмир дип яза ул аны. Сепзевар шәһәре икенчесе. Хасров Джерт, татарча ничек яңгырый торгандыр инде. Хәсрәү Джерт монда, Хәсрәү бит инде. Һәм Сепзевар шәһәрләренә җамик мәчете төзү өчен акча җибәрә. Һәм анда шуннан да ул мәчетләрне төзеп куялар. Бейхаки, ягъни Ибраһим хан
ул бар бернди легенда түгел. Һәм менә шушы ике шәһәрне дә без аның исеме белән бәйләдек инде. Бәйлибез. Нигезе бар бит. Нигезе бар. Ну, ул чорда акча, аның акчалар сакланып калмаган түгел. Безмонетный период бит. 10-нчы гасырның менә Болгар акчалар әйтәм бит 902 елда сугыла башлый. Һәм соңгы акчалар 970 таралып беткән. Ә монда мин нидә Стокгольмда булганда сораган идем. Ничек сездә шулай анда бөтен клад менә. Безне ничектеләр әле золотая кладовая, исторический музейда алып төштеләр, да күрсәтәләр. Алла, мен әйтәм, ничек монда сездә бит әйтеп археолог анда инде әйтә, сездә ди кладның кадерен белмиләр ди. Без булай әйтәбез ди. Клад таба кеше килә музейга үлчиләр. Үлчиләр дә сразу аның кулына тоттыралар. 1 грамм алтын күпме тора, шуннан чыгып инде полностью 100%. Аннан соң моның белән генә бетми әле эш. Аннан соң моны тикшерәләр, чөнки кладта бит монеталар гына түгел, украшениялар була, алтыннан, көмештән ясалган искусствоведлар аларның якынча бәясен чыгара. Һәм клад табучы кеше беренче нейенә күп акча бирделәр, аңа караганда берничә тапкырда күбрәк алырга ди акча мөмкин. Ни өчен шулай эшләнә? Берсенең дә чит илгә чыгарып сатасы килми. Үзләрендә табылган хәзинә үзләрендә кала. Ә бездә клад табасың икән, Төрмәгә утыра. Әйе. Ну, законно 25% диләр инде, 25%. Ягъни 75-е дәүләткә, сиңа 25-е. Аны алу өчен еллар кирәк. Документлар җыярга, тегеләй, булай. Хәзер бит ризалык та юк, гади кешегә казарга. Ризалык Ул археолог кешегә казарга. юк, в смысле, мәсәлән, Беренче ел закон чыкты. бәрәңге бакчасында табылырга мөмкин. Әйе, вот. Шулай үзенең территориясендә, хәзер бит һәр кешенең үзенең территориясе. Вот. Әйе, менә шундый җүләр закон бездә. Шуңа күрә без үзебезнең тарих безгә барып җитми, килеп җитми безнең кулга. Давай. Килек булса, зихар өчен менә Большой Тарханы һәм Тәтеш турында. Анда да бит угырлар эзләре калды, Кирмән һәм Болгар чорында Кирмән дитер. Әйе. Тәтеш белән менә Большой Тархан. Улы Тархан монда нитәле? Нигә кайт? Димәсәң, менә 19-20 археологияны белә. Мин бит монда беренче курска кергәндә нәрсә ул археология икән дә белмидем ашын килмәгә. Хәзер археологияны беләләр. Ну, заманы шундый. Һәм туристлар килә башлады. Туристлар нәрсә күрә? Менә безнең Бауманга. Анда бөтенсе инглиз телендә язылган даже ниләре, магазиннарның исемнәре. Мен әйтәм, нит кертергә кирәк, ниндер бер төс кертергә кирәк, милли төс. Аны инде мин әллә кайларда язып чыктым да, сөйләдем. Һәм 2 ел булып телевизордан тапшырып барам. Менә бу бүген соңгы ханнар турында сөйләдем, иртәгә күрсәтергә тиешләр. Касым ханнары, Шахали белән Җангали. Анасы минем Каласыймбикә. Шуның белән бетте. Ни өчен башладым мин моны? Менә безнең нинди кешеләребез бар. Аттиладан башладым мин моны. Һәм шунда килеп җиткердем. Җитте инде. Без Рюриктан башлап Путинга тикле беләбез, урыс князьләрен, патшаларын, императорларның үзебезнең тарихны белмибез. Укытмыйлар. Мәктәптә хәзер укыту законлы түгел. Хит мин әйтәм, ниндидер юлларын табырга кирәк. Давай һәйкәл куйык. Һәйкәлләр куйык. Менә куйдылар бит Украинада. Нишләп безгә куймаска Кубрат ханга? Нишләп Аттилага куймаска? Нишләп Алмушка, Ибн Фатланга куймаска? Һәм Алтын Урда ханнары, Казан ханнары, бөтенсенә булмаса да, галерея шундый булырга тиеш. Ана буш ята, мен әйтәм, безнең 1000 еллык паркы. Шулай бит Кылгалига куйдылар да, ниндер бик авыр һәйкәл. Яхшы инде ансына да.
ансы да. Һәм менә шулардан башлап, һәм әлбәттә тагын безнең батыршалар бар. Бар тагын әллә инде шагыйрьләребез яхшы. 30 имәниләр анда курсавилар, философлар, Шәйхәбетдин Мәрҗанигә ачтылар инде күптән түгел. Наконец. Андыйлар тулган. Бүтән яктан эшләргә кирәк. Менә мин дә сез белсен өчен үзем белгәннәрне сөйләргә тырышам инде. Рәхәтләнеп. Чөнки аз гына булса сезнең башыгызда кала. Коврат хан, кем икән белмәсәгез дә соңыннан кемсең әле менә ишеткәнем бар. Шулай була бит инде ул. Кызыксынып нитә башлыйсың аннан соң. Биләргә кайтсак, биләрдә дуга кайттыгыз, анда алтын стойы бик калын. Биләрдә ул әйбер бармы? Биләрдәме? Биләрне гомумән башта менә бу 1928 елда кем казыган иде? Башкиров. Шуннан башлап инде бигрәк тә Шпилевскийда бар ул биләр Алтын Урда чорында да яшәгән дигән нәрсә. 67-68 елларга тик дәвам итте ул. Ни өчен? Чөнки Алтын Урда чорында сугылган биләр акчалары бар. 1270-1280 башына текләме биләр акчалары бар. Казыбыз бер нинди Алтын Урда чорына бәйле табылдыклар очрамый. Аннан соң случайно дип әйтим инде кичән бер тапкыр утырабыз. Альфред Хасанович, мен анда башкалар ял итеп инде кич белән. Бер мужик иштерек Альфред Хасанович фамилиясын нәйм беләләр инде аның. Ул клубта выступать итте менә алар алдында биләрнең нинди шәһәр булгандыгын сөйләп тегеләр шаккат инде ул халыкка. Ишә торган халык бит урыс. Менә без монда нәрсә таптык. Акча тапканнар. Сатып алыгыз. Ракка акча җитми. Альфред Хасанович клад анда бер 50-60 анда кичкенә инде ул клад әйме. Бар иде. Тегенә мен хәзер 2 сум 87 тиен бер яртылык. Акча биреп җибәрде, тегеләр иде шатланып иттеләр. Ә монда без каян тапкан? Тапкан аэропорт янында. Анда без беләйек инде селище бар, әйме. Но селищенең материаллары бит өстә ята торган алар инде Монгольский дип уйлап йөри идек. Ә монда шул ни дә бар икән? Алтын Урда чорында бар икән. Менә нәрсә? Клад. Хәзер булай булып чыга. Аның тарихын сөйлим инде. Менә без менә шушы шәһәрне күрсәттем бит, әйме. Зур шәһәр 800 гектарлык. Ул бөтенләй җимертелә 1236 елның көзендә. Бөтенләй җимертелә һәм яңадан торгызылмый. Әмма мин тагын кабатлап әйтәм, бер генә сугыш вакытында да 100% халыкны тереп булмый. Аларның бер өлеше китә урманга, икенче өлеше кайдыр кача. Һәм монголлар киткәч, алар баралар да тау башында биләрдән, менә шушы мин сөйләгән биләрдән бер 3 километр ераклыктан да Балынгуз тауы бар. Шул тауга алар яңа башкала төземәкче булалар. Яңа башкала төземәкче булалар. Һәм ныгытмалары төзеп тә бетерәләр инде почти. Әмма 1240-1242 елда төрле җирдә төрлечә языла. Монголлар яңадан киләләр монда, һәм тегеләрне куып җибәрәләр. Куып җибәрәләр аннан. Монда монголлар вакытында ныгытмалар төзергә ярамаган. Алтын Урда шәһәрләренең бөтенесе дә практически ныгытмаларсыз, әйме. Алтын Урда җимерелә башлагач кына ана Болгарны ныгыталар. Демәк, бу шәһәр төзелмичә кала. Без аны аэрофотодан өйрәндек, анда бернинди тап юк, казыдык. Үзенә күрә шурфлар салдык, инде бер нәрсә табылмый анда. Но менә бу халык елганың бу Ширмешән елгасын иткәч инде тау, әйме. Яңадан менә бу җиргә кайталар да елганың теге ягында шәһәр төзи башлыйлар. Шул шәһәрне без шулай казыдык. Ул Белярский второе селище дип йөртелә. Һәм анда Алтын Урда
әйберләре күп. Биләрнең музеенда менә яхшы әйберләр бар Алтын Урда чорына. Биләр Золотардынский. Алтын Урда биләре димәк бөтенләй икенче җирдә булган. Шул ук тирәдә, 1-2 километр ераклыкта гына элекке урыннан. Әмма ул икенче шәһәр инде. Менә шушындай нәрсә бар. Аннан соң менә бу нәрсә кемдә Рәшит Әттиндә бар. 1242 елда ди ул болгарлар баш күтәрделәр монголларга каршы. Баш күтәрделәр. Аларның берсе Баян исемле бәк, икенчесе Жику. Жикмәргән. Жику исемле. Менә шулар, видимо, ниткәч инде баш күтәргәч монголлар монда килә. Монголлар менә дәүләтне яңадан кайтарырга теләгәннәрдер инде булар мискиннәр үзенә күрә. Әмма бастан күтәреп кара монголларга каршы. Нинди куркусыз булганнар. Ниченче елда иттегез? 1242. Безнең дәвам итә Шәкәр Шәрипович белән без саубулашмабыз. 2 сәгать. Әйе, тагын. Шулаймы? Әйтелми сүзләр калсын әле. Киләсе нинди тема безнең? Безнеңки материаль культура шул. Материал культура. Материал культура. Материал культурында сөйләр, монда нәрсә юк. Рәхмәт.